Җәлил укуларында беренче тапкыр катнашасыңмы? Иә. Ә нинди шигырь сөйләдең син? Ашық. Кошык. Озак өйрәндеңме соң? Юк, 2 көндә. 2 көндә өйрәндең. Молодец. Сиңа нинди фәннәр күбрәк ошый иде безгә? Миңа күбрәк ошый математика, технология һәм английский. Молодец. Ә үскәч кем булырга җыенасың? Артист. Охо. Нинди артист? Җырчымы, әллә нәфис сүз остасымы, әллә биючеме? Җырчы да, баянчы да. О, баянчы. Әллә син баянда уйный беләсеңме? Иә. Молодец. Ә син китаплар укырга яратасыңмы? Иә. Нинди китаплар укыган бар синең? Мәсәлән. Ярар, рәхмәт.